Диңгез дисәм, болын дисәм, қара урманым, бұл шынында үз тілімні, татар тілін барлауым. Шикәрем, балым дисәм дә, бал тәмін тыям тілді. Шын татар ғәмәлі болыр. Сөйләшик туған тілді. Хәйрлі күн дуслар, сезне янәдән татар тілі дәресебездә сәламләүемә шиксез шатмын. Укучылар, сезнең пазллардан төрле рәсемнәр җыйганыгыз бармы? Бар, әлбәттә. Менә бу рәсемдә пазл кебек өлешләргә бүленгән. Аны җыйсак, халкыбызның бер әкиятеннән рәсем килеп чыгар. Бу рәсем кайсы әкияттән икән? 3 кыз, бик яхшы. Алдагы 2 рәсемнең дә кайсы әкиятләрдән икәнен белербезме? Бик дөрес. 2 кыз һәм 40 уллы кеше әкиятләре. Әкиятләрнең исемнәренә карап нәрсә искәрергә мөмкин? Нәкъ шулай, әкият исемнәрендә саннар бар. Искә төшереп үтикче, саннар нәрсәне белдерә? Нинди сорауларга җавап бирә? Әйе, сан ул мөстәкыйль сүз төркеме, предметның якынча яки төгәл исәбен белдереп, ничә, ничәнче, ничәү, ничәшәр кебек сорауларга җавап бирә. Сан ачыклап килгән исемнең ничек аталуын да беләбез. Сан ачыклаган исем саналмыш була. Саналмыш һәр вакыт берлек санда гына килә. Саннар ничә төрле юл белән языла? Шулай, саннар язуда цифрлар һәм сүзләр белән дә белдерелә ала. Цифрлар санның шартлы билгесе. Хәзер бирелгән сүз тизмәләр һәм җөмләләрдән саннарны табыйк әле. Сүз тизмәләрдәге саннар җөмләләрдәге саннардан нәрсә белән аерыла? 1, 5, 3 саннары предметларның төгәл исәбен, микъдарын белдерә. Алар микъдар саннары дип атала. Ничә соравына җавап бирә? Микъдар саннарының махсус кушымчалары юк. 1-нче, 5-нче, 3-нче саннары предметларның саналу тәртибен белдереп, тәртип саннары дип атала. Тәртип саны ничәнче соравына җавап бирә. Һәм аларның махсус кушымчалары булып, ынчы, энче, ынчы, нче кушымчалары тора. Белемнәребезне ныгытыйк әле, дуслар. Бирелгән саннарга тәртип саны кушымчаларын өстәп языйкчы. Тикшерик. 5-нче рәт, 10-нче февраль, 1-нче укучы, 2-нче кыз, 15-нче көн, 2014 ел, 19-нче спортчы, 4-нче сыйныф, 12-нче яшь. Әйтеп бирегезче, дуслар, кайсы саннарга ынчы, энче, кайсыларына ынчы, нче ялгадыгыз? Бик дөрес, белгәнебезчә, калын сүзләргә ынчы, нче, нечкә сүзләргә энче, энче кушымчалары ялгана икән. Мәкаләләребездә халкыбызның зирәклеге дә тормышта була торган төрле хәлләр дә чагылыш таба. Сонда бик зирәк һәм бик кирәк сүз төркеме. Аларны мәкаль әйтемнәрдә, табышмакларда да бик еш очратырга була.
Әмма менә бу мәкальләрнең соннары төшеп калган. Соннарны дөрес итеп мәкальләргә урнаштырыйкчы. Нинди мәкальләр килеп чыкты, дуслар? Әйдәгез тикшереп үтик әле. 5 бармак та тигез булмый. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз. 60 яшәр юлдан кайтса, 6 яшәр күрешергә барсын. 1 алдыңа, 5 артыңа кара. Безгә тагын да зирәк булырга, логик фикерләү сәләтебезне үстерергә, сөйләмебезне камилләштерергә табышмаклар да бик ярдәм итәләр. Табышмак әйтим әле сезгә, дуслар. Сез һичшиксез җавабын да, саннарын да табарсыз. Бер кошта 365 канат. Мин торам аны санап. Көн дә кими бер канат. Нәрсә икән бу? Әлбәттә, җавабы календарь. Табышмактагы сан 365. 1000 шырпыга бер лампа. Җавабы ай шул. 1000 ул сан. Елда килә 4 батыр. 4-се дә ят төсле. 4-се дә бик матур. Әфәрин, елның 4 фасылы, 4-4-се саннар. Бер имәндә 3 ботак, ботак сайын 3-әр алма. Барысы ничә алма? Дип сорасам, ни диярсез? Әйе, имәндә алма үсми шул. Укучылар, табышмаклардагы санамышларга игътибар итегез әле. Алар нинди сонда килгән? Берлек сондамы, әллә күплек сондамы? Шулай, татар телендә сон янында килгән исем, саналмыш, һәр вакыт берлек сонда кулланыла. Ни өчен дип уйлыйсыз? Күплек сонда итеп карыйк әле. 365 канатлар, 1000 шырпылар, 3 ботаклар, 4 батырлар. Булай сөйләү, язу сөйләмебезне бер дә бизәмәс шул. Алтын, кунак, йөзек, көч, бишек, фикер, бер туган сүзләр иченнән соннарны таба алырбызмы? Табылган соннардан тәртип соннары да ясап языгыз. Нинди саннар таба алдыгыз, дуслар? 6, 10, 100, 3, 5, 2 һәм 1. Әмнә тәртип саннары ясасак, 6-нчы, 10-нчы, 100-нчы, 3-нчы, 5-нчы, 2-нчы һәм 1-нче сүзләре килеп чыгар. Саннар безнең тормышта бик зур роль уйныйлар. Еллар, айлар, көннәр санала, сәгать телләре саннарны күрсәтә. Кибеттән азык-төлек алганда саннар ярдәмгә килә. Хәтта саннар кергән ребуслар да бар. Менә алар. Нинди сүзләр килеп чыкты, укучылар? Биштәр, алтын,
Бишлек, бишек. Афәрин сез. Шүркә җөмләләр язганда хаталар җибәргән. Ярдәм итикче үзенә. Җөмләдәге хаталарны табып, дөрестләп языйкчы. Нинди җөмләләр килеп чыкты? Әйдәгез тикшереп үтәбез. Кеше дуслары белән көчле. Минем әнием мунча ташын карарга ярата. Песи ий түбәсеннән сикереп төште. Алсу алтын алкасын югалткан. Минем абыем көчле. Саннардан шигырь яздым, дуслар. Тыңлап карагыз әле. Ошаса, өйдә сез дә үз вариантыгызны язып карый аласыз. 1, 2, 3, 4. 11, 12, 13, 14. 44, 34, 22. 5, 9, 12. 6, 7, 8. 66, 77, 88. Дуслар, дөньяда 3 нәрсә бик кирәк дип саныйм. Акыл, белем һәм хезмәт. Шуларның барысының да сездә булып торуын теләп, киләсе очрашуларга кадәр сау буллашам. Исән, имин булыгыз.